Авылыбыз табигаты белән генә түгел, кешеләре белән дә бик матур. Авылыбызда бик ярдәмчел, уңган халык яши. Авылда күп кеше үз көче белән. Авылыбызда күмәк хуҗалыкта эшләүчеләр дә бар һәм авылда күп кеше читкә йөреп эшли. Ник дисәгез, авылда эш юк булган көндә. Чөнки авылыбызда мәктәп тә юк, балалар бакчасы да юк. Ушыгана шактый булса да килеп тә эшләми. Авылыбызның бергә булып Авылыбызда, әлхәмдүлилләх, юллар төзелеп килә. Бу ел җәй көне уртадагы иң зур урамга юл салынса, киләсе елга, киләсе җәйдә Залесный урамына юл салыныр дип тора. Менә шушы Залесный урамында салыначак юлга быел үзара салым акчасын халык үз кесәсеннән күбрәк итеп җыйды. Бер кешедән, бер хуҗалыктан 1200 хисабыннан җыеп, бездә 32 хуҗалык бар. Шактый гына акча тупланды. Калганына дәүләт ярдәм итсә, Аллаһ теләсә, Залесный урамында юллы булыр дип торабыз. Авылыбызда күбрәк өлкән яшьтәге кешеләр, мәктәп яшендәге балаларыбыз 5. Балалар бакчасына йөри торган мәктәпкәчә яшьтәге балаларыбыз 8. Халык авылыбызда халык бер-берсенә ярдәм итеп, мәдәни чараларда катнашып, скорбет үзе күреп, бик матур яши. Әйткәнчә, авылыбызда халык бик булган. Күп итеп терлек асрыйлар, каз асрыйлар, тавык асрыйлар. Электрлекне күп итеп асрыйлар. Һәм сөт сатып, ян бакчаларында күп итеп яшәшә һәм бәрән үстереп, халык менә шулай көн күрә. Авылымның киләчәге бардыр дип булыйм, Аллаһ булса, чөнки әйткәнемчә, мәктәп яшендәге һәм мәктәпкәчә яшьтәге балалар бар әле. Һәм яшь гаиләләрнең булуы шулай ук сөендерә. Авылыма якты киләчәк телим. Авыл кешеләремә, авылдашларыма сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез шат көннәр телим. Бүген сезне авылыбызның иң уңган хатыннарының берсе Аглиева Гөлфия белән таныштырып китмәкче булам. Гөлфия апаны авылыбызның иң уңган ханымнарыннан дип әйтүем, арттырып әйтүем түгел һич кенә дә. Гөлфия апа иртә яздан тотынып, җиңнәрен сызганып, бакча эшеннән башлап, кара көзгә кадәр тир түгеп, бик күп хезмәт куеп, үзенең тормышын яхшырту, бик күп табыш алу өстендә эшли. Үзенең хәтта күпме табыш алганын үзе дә исәпләп бетерә алмый. Гөлфия апа табигатьне бик ярата.
Бакча эшләрен бик ярата. Иртә яздан bir тәүлеклек бәләкәй бибиләр алып, уларны озгынайтып алмый, 100 баш биби алып, каз биби алып үстереп, аны менә шушылай эшкәртеп, сораучыларга сата. Аның хәзер үзе әйтмешли, вакыт ягына кадәр инде исемлеккә язылып алып куелган. Уларның җунына кадәр сата мендәргә ансында сорап алучылар күп. Гөлфия апа табигатьне ярата диюем шуннан чыгып әйтәм. Ул иртә җәйдән Коен җиләгеннән тотынып, көзге гөмбәләргә кадәр җыеп, шулай акчага әйләндерә. Гөлфия апа тормыш иптәше Хәйдәр абый белән бергәләп иртә яздан әйттем инде каз алып үстерәләр дип, әле аның белән генә чикләмиләр. Аларның олы баш маллары да бик күп. Һәм шулай ук 150-200 башлап бройлер чебиләре алып үстереп, шулай ук тәүлеклек чебиләрне алып үстереп, аны дагын алар акчага әйләндерәләр. Гөлфия апа менә әле быел гына гөмбәнең аз дигән елы, быел юк дигән генә елны да Гөлфия апа 33 банка, 3 литрлы банка белән ырыш гөмбәләре саттым ди. Монда әлбәттә Гөлфия апаның үз хезмәте генә түгел инде, тормыш иптәше Хәйдәр абый да бик уңган. Ул атказанган агроном. Гөлфия апаның бер бик яратып әйтә торган сүзе бар: акча эшлим дигән кешегә иренәсе түгел, акча җирдә ул аны иелеп кенә аласы ди Гөлфия апа әйтә. Мин бу сүзләр белән шулай ук килешәм, чөнки килешмичә мөмкин түгел. Менә Гөлфия апа живой пример урысча кыстадым инде. Гөлфия апа белән Хәйдәр җизни алар әле бик күп кабак үстерүчеләр. Авылда иң күп кабак үстерүчеләр. Һәм аларның кабаклары ни сәбәпледер иң уңган була, иң зур кабаклар аларда була. Кабак үстерәләр алар күп итеп. Гөлфия апаның бакчасында 40 төп карлыганы гына да бар. Ул менә алар белән дә үзенең тормышын бетәйтер өчен аны да акчага әйләндерә. Үзеннән артканын инде әлбәттә. Һәм Гөлфия апа белән Хәйдәр җизни авылдагы иң күп помидор үстерүчеләрдә. Аның төп саны гына түгел, аларның помидорлары бүтән бер кемдә булмаганча бик уңа. Нинди үзләре уңган кебек, аларның бөтен әйберләре дә уңа. Барсы да исән-сау балаларымның 9 бала үстердем. Аллага шөкер. Исән-сау булсыннар, сугышлар булмасын. Аллага шөкер. Кызлар да сайын кайталар. Менә шу 2 малай карап тора инде мине. Güllər şəşdim bakşamıza, hayırlı ömürlər dilerim. Bir Xudayım barşamıza, hayırlı ömürlər dilesin. Bir Xudayım barşamıza, kartlık şatlık tügel diye, gellem olayıp yürümeyeli, koyağımlarına anatıp, vermemayıp Balonlar giyince Kuas kanatlı sadıkadı bula kız
Melerde kırlar şayqab Şaşmını tarayım hele Sizin bilen havalı kişin Dağlar olayım hele Şişmelerde kırlar şayqab Şaşmını tarayım hele Sizin bilen havalı